Cevaplı xat bularak Flora Sabit kızı da üzünün 4-nче B sınıf okuşu kızların hem әnilerini motor 8 Mart beyremi bilen kıtlap getirge aşıga. Biz bu kıtlav yılların ıllı tilek bilen okup giderbiz. Min bәхетле okutuşu. Şinki turmuşta öz urunumni diriz bilgilep, bәхетимni öz yaratkan hizmetimde, yaş buğunni terbiyelevde taptım. Минем өчен укытучы һөнәр генә, җәмгыятьтәге урын, мавыккан эш генә түгел. Минем өчен укытучы бөтен тормышымның мәгънәсе. Укытучы булып кына эшләмим, ә укытучы булып яшим. Мөгаллим булу миңа бик ошый. Минемчә, балалар белән эшләү зур бәхет ул. Алар гына риясыз ярата, шул яратулары белән укытучыга канат куя, илһамландыра, ышаныч тудыра ала. Укучыларым белән очрашуны һәр даим көтеп алам, әзерләнәм, аралашу өчен тиешле сүзләр сайлыйм. Минем бар эшчәнлегем алар өчен генә. Укучылар белән аралашу миңа шиксез шатлык, рәхәтлек китерә. Чөнки мин аларга, алар миңа кирәк. Тик вакытны тиз үтеп китүе генә күңелне борчый. Менә инде 4 ел элек берни белмәгән сабыйларны үз канатым астына алган идем. Шул кадәр барысын да яратып кабул иттем. Вакытның узганын да тоймадым. 4-нче сыйныфка җиттеләр. Әлеге сыйныфым аеруча сәләтле, иҗади, тырыш, спорт ягыннан да өлгерләр. Укырга да тырышлар булып чыктылар. Нинди генә бәйрәмнәр булмасын, алар белән хәзерләнүе дә күңелле. Әти-әниләр белән дә уртак тел таба алдык, Аллага шөкер. Шуңа да вакытны чак кына туктатып торасы килә. Кадерле кызларым, хөрмәтле әниләр, якыннарыгызның игелеген күреп яшәргә насыйп итсен сезгә. Салкын, озын кышлардан соң килгән бу 1-нче яз бәйрәме иң гүзәл бәйрәмнәрнең берсе. Язгы кояш нурына күмелгән әлеге бәйрәмдә мәхәббәт, матурлык, ана назы, ягымлылык, мәрхәмәтлелек, шәфкатьлелек, сабырлык, хатын-кызга ихтирам кебек мәңгелек кыйммәтләр чагылыш таба. Бу матур бәйрәм көнендә безнең ихлас котлауларыбызны кабул итегез. Язгы гөрләвекләр сезнең тормышыгызга җылылык, саулык, сәламәтлек, эшегездә уңышлар, күңел тынычлыгы, күтәренке кәеф, бәхет алып килсен. Бар җир шары бүген дулкынлана, ярсып тибә кайнар йөрәкләр. Бәйрәмегез белән хатын-кызлар, чынга ашсын барча теләкләр. Яз кояшы бүләк итсен сезгә яхшы кәеф, шатлык, куаныч, бәхет белән тулсын гомерегез. Сезнең шатлык безгә юаныч. Иңегезгә кунсын фәрештәләр, сагышлардан сезне сакласын. Җан әрнеткеч бала кайгыларын һич күрергә сезгә язмасын. Әниләр һәм изге дәвәниләр, апалар һәм гүзәл сеңелләр, озын гомер, якты аяз көннәр, чын күңелдән сезгә юллыйбыз. Сезгә атап котлаулар язарбыз, сезгә атап җырлар җырлыйбыз. Хөрмәтле 4-нче Б сыйныф укучы кызлары һәм әниләре, Флора Сабитовнаның бар теләкләре чынга ашсын, алдагы җыр да сезнең өчен генә яңгырасын. Гадәтләрне саклыйбыз, авылдан чыкканы булсак та, заманнан калышмыйбыз. Өч почмак бәлеше пешереп, икеш кунак сыйлыйбыз. Ул табынны һәм кунакчы, авылның кызлары без, бериштән дә курыкмыйбыз. Без бит авыл кызлары, авылның йылдызлары, авылны гүл бакча итә, кызларның булганнары, шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары. Сыерында савабыз, без пешәнендә чабабыз. Кирәк икән әле хәтта утынында ярабыз. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йылдызлары.
шәһәрне дә ямьләндерә авылның уңганнары. Элгер егетләр ярый тәшибәр авыл кызларын, саклап яклап яшәр өчен җирдәге йолдызларын. Уңган тырыш булсын һәр чак авыл егет кызлары, гөрләп балкып кына турсын татарның